Исәнмесез? Эфирдә оңайлыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Яңа төр мошенниклар нинди? Кыргалдарлар тузагына эләкми калырга буламы? Конечно, никто никакие деньги вам не перечислит, только вы потеряете свои. Путем предоставления, получается, сведений о банковских картах мошенникам. 26 апрель туган тел көне. Бүген халкыбызның горур улы Габдулла Тукай туган көн. Жир яшел, кошлар да сайрый валлахи. Ак болот күчмә казаклардай күчеп, бер куңышлы күкне сайлый валлахи. Ознакайда Нур Әхмәдиевка истәлек тактасы ачылды. Кебек язмыйм инде мин, но минем балалар, 4 бала, 4 улыбыз. Алар берсе яза башлады. Апрель радиация аварияләре һәм хәлакәтләре нәтиҗәләрен бетерүдә катнашучылар көне. Бүген Әлмәттә әлеге фаҗига курбаннарын искә алдылар. Район башлыгы Тимур Нугманов үз чиратында бу котышкыч авариядә якыннарын югалткан гаиләләргә мөрәҗәгать итте. Алар өчен без горур икәнен әйтте. 38 ел элек Әлмәт җирлегеннән 172 кеше авария нәтиҗәләрен бетерүгә җибәрелгән була. Шуларның 94-е бүген исән-сау. Митинг азагында катнашучылар һәйкәлгә чәчәк куйдылар. Хәтер митингы Ознакайда да Чернобыль курбаннарына куелган һәйкәл янында узды. Авария катастрофаларны күтәрүдә районнан барлыгы 118 кеше катнашкан. Еллар уза, ветераннар сафы сирәгәя бара. Аларны хөрмәт итеп тантаналы чарага район җитәкчелеге, иҗтимагый оешма вәкилләре, ветераннар советы, мәктәп укучылары җыйналды. Катнашучылар алдында рәхмәт сүзе белән Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллин чыгыш ясады. Үзләренең юбилейларын бәйрәм итүче ветераннарга рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Митинг һәйкәлгә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Ел сайын 30 апрельдә Россиядә башка кешеләрнең гомерләрен саклап калу өчен үз тормышларын куркыныч астына куеп, ярдәмгә килергә һәрвакыт әзер булган батыр кешеләр бәйрәме, янгын күзәтчелеге көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татнефть компаниясе янгын сөндерү хезмәте бүлекчәләре өчен әһәмиятле бүләк ясады. Тулырак алдагы минутларда. Бүген 11 берәмлек янгын коткару техникасы Татнефть компаниясе тарафыннан структур бүлекчәләренең объектларын уттан саклаучы хезмәт бүлекчәләренә тапшырылды. Яңа автомобильләрнең цистерналары 5 тонна су сыйдыра. Насосның җитештерүчәнлеге секундына 40 литр. Алар янгын сөндерү хәрби исәп-хисапларны янгын сөндерүче матдәләрне һәм янгын техника коралларын чакыру урынына китерү өчен белгиләнгән. Үз цистернасыннан шулай ук ачык сулыктан яки су үткәргеч шлитернән су бирү белән мөстәкыйль хәрби берәмлек буларак та кулланыла ала. Татнефть подарила нам 11 пожарных. Татнефть компаниясе төрле шәһәр һәм Әлмәт филиалына кергән 3 бүлекчәгә барлыгы 11 янгын сөндерү машинасы бүләк итте. Бу 15нче янгын сөндерү бүлегенә Лениногорск шәһәрендә, 11нче Ознакай шәһәрендә, 24нче янгын сөндерү бүлегенә һәм 26нче Менделеевск товар паркы. Менделеевский товарный парк. Яңа автоцистерналар шулай ук 27нче Кишү товар паркына, 21нче Карабаш үзеленә бирелә. Янгын сөндерү автоцистерналарыннан тыш яңа штаб автомобиле дә тапшырыла. Эта техника, она нужна не только для того, чтобы ликвидировать возможные... Менә бу техника сәнәгать объектларына мөмкин булган гадәттән тыш хәлләрнең җитди нәтиҗәләрен бетерү өчен генә түгел, ул безнең гражданнар тормышында була торган янгыннарны юк итүдә дә катнаша. Шул исәптән урман янгыннарында да. Мондый бүләк безнең өчен бик куанычлы. Которая происходит у нас в обычной жизни у гражданского населения, в том числе лесные пожары. Чараның тантаналы өлешендә янгын күзәтчелегенең яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Аннары янгын кару бүлекчәләре җитәкчеләренә автоцистерналар, ачкычларын тапшырдылар. Алсу Нуриева, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Җитәкчеләрдән ялган шалтырату һәм дәүләт хезмәтләре сайтында шәхси кабинетына керү. Соңгы арада барлыкка килгән чагыштырмача яңа төр мошенниклык.
Агымдагы елның 3 айында кыргылдарлар алдау юлы белән Әлмәтлеләрдән 56 миллион сумнан артык акча үз иткән. Полициядә 300-гә якын эш кузгатылган. Мошенниклык полиция хезмәткәрләрен өстәмә профилактик чаралар, фатир буйлап йөрү һәм җәмәгать урыннарында транспортта роликлар күрсәтүне кертергә мәҗбүр итте. Полиция хезмәткәрләре һөҗүмнәр саны артуы һәм урлау усуллары катлаулану турында хәбәр итә. Узган ел өчен аяныч статистика буенча банк счетыннан урлауның 218 очрагы, башкаларның милкен урлау 710 очрак, компьютер мәгълүматларына законсыз керүнең 194 очрагы теркәлгән. Барлыгы 1122 эш буенча җинаять эше кузгатылган. Агымдагы елның 3 аенда 156 урлау очрагы теркәлгән. Шуларның 135-е компьютердагы шәхси мәгълүматларга законсыз керү. Узган елда китерелгән зыян 256 миллион сум тәшкил итсә, бу ел 3 ай эчендә зыян 56 миллионнан арткан. Профилактика органнарының көндәлек эшенә карамастан җинаятлар саны арта. Яңа төрләрнең берсе җитәкчеләрдән шалтыратулар. Мондый очракларда телефонны куеп җитәкчеләр белән турыдан-туры элемтәгә керергә тырышырга кирәк. Икенче урында операторлардан шалтыратулар тора. Обычно мошенник утверждает то, что действующий договор. Гадәттә мошенник оператор белән гамәлдә килешүнең вакыты чыга һәм әгәр аны озайтмасак, бу абонент номеры башка кешегә күчәчәк дип раслый. Нәтиҗәдә сез аларга код хәбәр иткәч, мошенниклар дәүләт хезмәтләре сайтына керә ала. Шуннан соң алар счетларга керә яки төрле кредитлар ала. После чего оформляют различные кредиты. Бу очракта оператор белән элемтәгә керергә яки оператор янына шәхсән барырга кирәк. Өченче урында дәүләт органнарыннан шалтыратулар һәм хәбәрләр. Еш кына алар ниндидер дәүләт хезмәте алырга тәкъдим итәләр. Схема предлагается классическая. Схема гадәттә классик. Сез аларга карта турында мәгълүмат итәсез, алар сезгә акча бирә дип алды. Ләкин әлбәттә беркем дә сезгә акча күчермәячәк. Сез мошенникларга банк карталары турында мәгълүмат биреп, акчаларыгызны гына югалтачаксыз. Получается сведений о банковских картах мошенникам. Гражданнарга социаль ярдәм күрсәтүнең реаль чаралары турында мәгълүматны тиешле дәүләт турлары сайтларында яки шәхсән кабул итүдә алырга мөмкин. Телефоннан шалтыратучылар конкрет исемнәр, фамилияләр әйтсә дә сак булыгыз. Үзәк банк, прокуратура, Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре гадәттә гражданнарга шалтыратмый. Бигрәк тә җинаятьчеләрне тотуда ярдәм итүне телефон аша сорамыйлар. Әгәр дә шик туса, сөйләшүне туктатыгыз. Алсу Нуриева, Диана Юдина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген туган тел көне, Тукай туган көн. Тукайыбыз татар шигъриятенең якты йолдызы, милләтебезнең йөзек кашы. Әлеге көнне республикабызда гына түгел, татарлар яшәгән башка төбәк һәм илләрдә дә әдәби чаралар уза. Әлмәттә халыкара туган тел көнен бәйрәм итеп үттеләр. Һәр вакыттагыча Тукайыбыз туган көнен Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары ачып җибәрде. Һәр чак нинди дә булса яңалык кертергә омтылучы театр коллективы бу юлы сөекле шагыйрыбызның тормыш юлын һәм иҗатын чагылдырган сәхнә күренеше тәкъдим итте. Валлахи, валлахи, бәхте барлар кырда җәйли, валлахи. Ак күмәч берлән ашарлык саф һава, җир яшел, кошлар да сайрый, валлахи. Ак болыт күчмә казаклардай күчеп, бер куңышлы күкне сайлый, валлахи. Чарада катнашкан район башлыгы Тимур Нугманов барлык әлмәтләрне, язучылар берлеге вәкилләрен, әдәбият сөючеләрне, укучылар һәм балаларны бәйрәм белән котлады. Ул гадәттә бу көн татарча шигырьләр, матур җырлар аша Тукайның тормыш юлын искә төшереп үтә. Шулай ук чарада татар телен, мәдәниятен үстерүдә күп хезмәт куйган шәхесләрне билгеләп уздылар. Шулар арасында тарихта без эзлебез республика бәйгесенең муниципаль этабында җиңү яулаган, нәтиҗәле һәм игелекле хезмәтләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессыннан рәхмәт хаты белән Бәдретдинов гаиләсен бүләкләделәр. Бу чыннан да бик матур бәйрәм, безнең бөек шагыйребезнең туган көне һәм шундый көнне безне татар конгрессы исеменнән рәхмәт хаты белдерделәр. Бу инде безнең гаиләбез өчен бик зур бүләк. Алсу Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакайда күренекле шагыйрь, язучы Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Нур Әхмәдиевка истәлек тактасы ачылды. Нур Гариф улы Әхмәдиев 1946 елның 14 декабрендә Ознакай районының Әсәй авылында дөньяга килә. 1970 елда Казан дәүләт университетының филология факультетын тәмамлый. Аннан соң Горький исемендәге әдәбият институтында гыйлемен күтәрә. 20ләп китап һәм күп кенә популяр җырлар авторы Рафаэль Тухватуллин һәм Саҗидә Сөләйманова исемендәге премияләр лауреаты да ул. Тантанада район җитәкчеләре, Нур Гариф улының якыннары, күренекле шагыйрьләр, язучылар катнашты. Тантана Нурага Әхмәдиевнең «Кешеләр, мин сезне яратам» җыры белән башланып китте. Очрашуда катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Татар халык язучысы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Марсель Галиев мәшһүр шагыйрь турында истәлекләрне яңартты. Аны бөтен язучылар да яратадыр, чөнки ул һәр вакыт килгән саен яңа анекдот белән килә, яңа юморы булыр ягын. Ул үзе көлмичә генә безне күлдереп китә торган иде. Нур Әхмәдиев хезмәт юлын Сарлы авылында укытучы булып башлый. Аннан соң комсомолның район комитетында, Маяк газетасы редакциясендә хезмәт итә. Ознакай нефть идарәсенең курслар укыту комбинаты директоры, Браулау кадрлары мәктәбе мастеры булып эшли. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт оешмасын җитәкли. Хәзинә газетасының баш мөхәррире була. Гомер буена тормышны яратты. Тормышны, авылны яратты. Әсәйне ташламады. Ознакайны яратты, бик яратты. Венера ханым 50 ел гомер иткән тормыш иптәшенең шигъри юлларында укып үтте. Ин соңыннан өмет үлә диләр. Юк, үлмәде минем өметем. Язмыш әлихәсе күп сынады, сындырмады әсәй егетен. 2 бала, 6 онык бүген нәсел дәвамчылары. Эшлим Татиевна 26 ел институтты бетергәч, Татиевка килдем. Әти кебек язмыйм инде мин. Минем балалар, 4 бала, 4 улыбыз. Алар берсе яза башлады. Мөмкин ул әтинең талантлары минем балаларга да кергән. Нурага Әхмәдиевнең оныклары хәзерге көндә Әлмәт шәһәре мәдрәсәсендә дини белем туплыйлар. Намазлар укыйбыз, һәм никахлар укыйбыз, балалар белән дәресләр укыйбыз. Якшәмбе көнне дәресләребез бара, 11 яшьлек балалар җыри, 10га якын бала, һәм шул ук вакытта менә Нур абыйның оныклары да безгә дәрескә киләләр, Аллага шөкер. Алар шундый үзенчәлекле балалар, бөтен әйберне отып баралар. Мемориаль такта Ознакайның нефтчеләр урамында Нур Әхмәдиев яшәгән йортның диварына беркетелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын бүйек җиңү көне алдыннан Луч Әлмәт телекомпаниясе иҗади бәйгеләр уздыра. Алар аша без тагын бер тапкыр 1418 көн һәм төн дәвам иткән аяусыз сугышта яу кырында ятып калган 27 миллионнан артык ватандашыбыз гомере бәрабәренә яуланган җиңү хакында хәтер яшәтергә омтылабыз. Люблю стихотворение, вот запоминаю, рассказываю, кто спрашивает, отвечаю. 79-нчы җиңү язына безнең телекомпания сугыш белән сугарылган юллар исемле бәйге уздырды. Ул безнең өчен азатлык яулаганнарның, бүген безнең белән булган сугыш ветераннарының һәм сугыш кырларыннан әйләнеп кайтмаганнарның батырлыкларын искә алуны төп максат итте. Минем абыем, зур абыем сугышта үлде. Муса Җәлил сугыш чоры вакыты ул менә bütün нәрсәне үзенә эшкә алган. Аның ашлык вакыты да күренә. Аның ничек менә нидә яшәгән, халыкның ничек яшәгәнен билгеләп үтә ул. Катнашучылар арасында өлкән буын вәкилләре, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары, бүген лаеклы ялда булучы абый-апалар гына түгел, балалар да. Мой прадед Мин Ахмед участвовал в Великой Отечественной войне, поэтому я им очень сильно горжусь. Особую благодарность хочется выразить организаторам этого мероприятия. Это высокодуховно и человечно проводить такие конкурсы с участием детей совместно с представителями старшего поколения. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, җиңүчеләрнең исемнәрен сез безнең телеканалда 9 май көнне 14 сәгатьтә карый аласыз.
Нәни әлмәтлілеріні теннис ойнарға үйрету, әлігі спорт түрінің нішкеліклеріне түшіндіру дәвам ите. Что тренируем, то и развиваем проекттық саларында бүгін боқша балалары һәм башлангыч сыйныф оқушылары спорт ұсталары белән очрашты. Дүрдисте елға яқын әлмәтте өстәл теннисы спорт мәктәбе эшли. Спорт ұсталары холгора класслы спорт мастерларын әзерләүче белем учагында көздән кечкенә әлмәтлеләр дә теннис белән таныша башлады. Это очень нравится, и это круто. Там можно с мячиком поиграться, понабивать его. Ну, я мечтаю, конечно, о теннисе. Ну, теннис это хорошо играть, хвалить, все такое. И еще мячиком можно поиграть, все такое. Спортчыларның әзерлек төркеме Татнефть компаниясы гранты ярдәмендә тормышка аша. Биредә инвентарь алынган, балалар тупланган, өстәл теннисы буенча төп белемнәр бирелә һәм уенның нечкәлекләренә өйрәтү буенча даими дәресләр үтә. Бер сүз белән әйткәндә, Су-2 микрорайонда яшәүче балаларны сәламәт тормыш рәвешенә якынайта һәм спорт түры белән таныштыра. При поддержке Татнефть, которой мы очень благодарны. Татнефть компаниясенә бик рәхмәтлебез. Нефтчеләр ярдәме белән проектны тормышка ашырабыз. Балалар өстәл теннисы нечкәлекләре белән танышты, күп чаралар узды. Много было проведено занятий этим. Проектны гамәлгә ашыру хәрәкәт активлыгын арттыруга, балаларның сәламәтлеген ныгытуга, аларны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итүгә, әхлакый һәм максатчан шәхесләрне тәрбияләүгә ярдәм итәчәк. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.